Şallı TV kanalında Yağmalıklar programısı stüdyada Rüstem Asadulin hayırlı kеш. Şüpten яңа тавар Şallı Республика шәһәр районнарына үрнәк күрсәтә. Экология министрына шүпне айырып җыю проектын тәкъдир иттеләр. Тукай яр буенда Şallıның туган көнен билгеләделәр. Безнең телекомпания үз шәһәреңне кутла видеопроектын тәкъдим итте. Şallıга Россиянең төрле төбәкләреннән иң көчле велоузышлар килде. Чемпионаттан иң мавыктыргыч мизгелләр хәбәрчебез сюжетында. Şallıдагы яхшы тәҗрибәне республикага үрнәк итеп куялар. Бүген Татарстанның экология һәм табигый байлыклар министрына шүпне айырып җыю проектын тәкъдир иттеләр. Истегезгә төшерәм, шәһәрдә бу эш 2015 елда башланып китте. Башка җирлекләрдә әлегәчә шүпне эшкәртеп, яңа товар ясау эше алып барылмый. Кунакларны шүп эшкәртү процессы белән производствода таныштырдылар. Алар арасында Халыкара Greenpeace экология оешмасы вәкилләре дә бар. Şallı урамнарында бүген шүпне айырып җыю өчен йөзләп контейнер куелган. Тик бу җитәрлек түгел. Шәһәрдәшләр аларны артыруны сорап, даими мөрәҗәгать итә. Активно сотрудничаем с председателями ТОС. На сегодняшний день установлено более 70 контейнеров для сбора ПЭТ-бутылок и алюминиевых банок. Очень много жителей вовлекаются в эти процессы, и мы можем с уверенностью сказать, что город Набережные Челны, мы это видим, что город Набережные Челны готов к раздельному сбору отходов. Şallıда бүгенге көнгә шүпнең 10% кабат эшкәртү нәтиҗәсендә яңа товар ясау процессы җайга салынган. Николай Атласов фикеренчә, бу җитәрлек түгел. Сырье, которое попало без раздельного сбора в мусоровоз, это сырье уже, как правило, становится никому не нужным, смешавшись с органическими отходами. Только раздельный сбор отходов способен увеличить количество перерабатываемого мусора. Şallıда шүпне айырып җыю практикасы 2015 елда башланды. Бүгенгәчә бары тик бездә генә зыянлы калдыкларны айырып җыеп, алардан яңа товар ясау эше гамәлдә. Татарстанның экология һәм табигый байлыклар министры Александр Шадриков билгеләп үткәнчә, шүпне айырып җыю һәм эшкәртү тәҗрибәсе үстерелергә тиеш. Лейсан Ханова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Республикада бу көнгә 1 700 000 тонна икмәк җыеп алынган. Барлык мәйданның 41% эшкәртелгән. Татарстан кырларында 2300 комбайн эшли. Бөртеклеләрнең 1 гектарыннан уртача 28 центнер уңыш чыга. Иң югары уңышны Зәй районы игенчеләре ала. Гектарыннан 40 центнер. Тукай районының да күрсәткечләре начар түгел. Иртәгә Корбан бәйрәме. Гает намазы Şallıның барлык мәчетләрендә иртәнге сәгать 5-тә башлана. Ул төгәлләнгәч сәгать 6-да Корбан чалырга керешәләр. Йола һәр елдагыча Сидоровка бистәсендә элеккеге ит комбинаты территориясендә башкарылачак. Корбан сарыкларын сату һәм чалу 3 көн дәвам итәчәк. Бәяләр уртача 7-8 мең булыр дип көтелә. Малны эшкәртү бәясе 400 сум итеп билгеләнгән дип хәбәр итә Мөхтәсибәт. 21 август көнендә мәчетләребездә сәгать иртәнге 5-тә көтеп калабыз. Гаит намазына, гаит хөтбәсенә, вәгазь тыңларга. Аннан соң инде иншаллах һәрберебездә үзебезнең корбаннарыбыз янына китәчәкбез. Аллаһу субхана тагала исәнлек, иминлек бирсен, бәрәкәт бирсен тормышларыбызга. Инде корбан көннәрендә үзегезне, якыннарыгызны, кардәшләрегезне, әти-әниләрегезне дуга белән искә алыгыз, исән булсалар, алар белән күрешегез, аларның хәлләрен белегез, аларга инде үзләренең сәламнәрегезне ирештерегез һәм инде үзләренең табыннарыгызга чакырыгыз. Корбан бәйрәме көнне җәмәгать транспорты иртәнге сәгать 4-тә йөри башлый. Төп проспектлардан автобусларның барысы да автостанция тукталышына кадәр барачак. Шулман проспекты буенча автобуслар профилакторий тукталышыннан кузгала. Тынычлык проспектында алар КамАЗ Мәдәният сарайы, Мәскәү проспектында Тимирязев юлы тукталышларыннан китәчәк. Тукай яр буенда Şallıның туган көне уңайыннан зур фестиваль үтте. Биредә үзенчәлекле фотокүргәзмә белән танышырга, бәйгеләрдә катнашып, бүләкләр утарга мөмкин иде. Безнең телекомпания үз шәһәреңне кутла дип исемләнгән видеопроект тәкъдим итте. Аның кысаларында һәркем калабызга карата җылы сүзләрен, теләк тәкъдимнәребез җиткерә алды. Фестиваль турында тулырак хәбәрчебез Лейсан Ханова сюжетында. Фестивальгә килүчеләрне шәһәр тарихына багышланган үзенчәлекле күргәзмә каршы алды.
музей балалар өчен квест уен оештырган иде. Амфитеатр зонасын әле узган ел гына ясадылар. Һәм бердә бәйрәмнәр быел гына оештырыла башлады. Бу чыннан да бик зур, масштаблы фестиваль. Беренче тапкыр ясыйбыз Ярбуй паркында, яңа амфитеатрда. Бу фестиваль, әгәр дә безнең шәһәрдәшләргә ошаса, без аны елда шушындый нәкъ шушы урында, нәкъ менә шушындый составта үткәрүбез дигән планда торабыз. Генеральный спонсор – магазин детской игрушки «Совушка». «Совушка» знает, что ваш малыш желает. Яшь әниләр үзләренең кызлары белән бик теләп иганәчеләр оештырган бәйгеләрдә катнашты. Шәһәребезгә карата җылы сүзләрен ирештерделәр, бүләкләргә ия булдылар. Ой, вообще очень все здорово, все понравилось. Нарадоваться не можем. Очень рады. Генеральный спонсор фестиваля транспорта – европейская компания. 5/9 единицы довезем вас до столицы. Амфитеатр сәхнәсендә тагын бер конкурс, анда да шәһәрдәшләр актив катнашты. Иң өлгерләр һәм кыюлар бүләккә ия булды. Поздравляю всех челнинцев с этим праздником, с Днем города. И очень счастлив, что выиграл сертификат на поездку от Челнов в Казань и с Казани в Челны. Поздравляю с Днем города. Мы любим наш город. Безнең телеканал тарафыннан оештырылган «Үз шәһәреңне котла» видеопроекты тарихи әһәмияткә ия. Ул киләчәктә шәһәр турында истәлекләр тасмасы булачак. Теләге булган һәркем Чаллы турында теләк фикерләрен җиткерде, җылы сүзләрен әйтте. Проект Чаллы ТВ һәм Пятница Чаллы каналларында бүгеннән старт ала. Шәһәр туган көне уңаеннан Тукай яр буенда мондый фестивальнең әле беренче тапкыр оештырылуы. Шәһәрдәшләр аны яратып кабул итте. Бу бәйрәмнәр күбрәк булсын инде. Безгә бик шый. Алар шундый менә оештыралар, шундый менә кызыклы уеннар, бүләкләр күбрәк безгә инде. Оештыручылар әйтүенчә, әлеге фестивальне Тукай яр буенда ел сайын үткәрү планлаштырыла. Эсенханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Чаллыга илебезнең иң көчле велоузышчылары җыелды. Шәһәрдә критериум буенча Россия чемпионаты һәм беренчелеге үтте. Узышу Хәсән Туфан проспектында оештырылды. Әлеге спорт түрі буенча мондый зур дәрәҗәдәге узышчыларның Чаллыда беренче тапкыр үтүе. Татарстан спортчыларына җиңү елмайдымы? Бу хакта тулырак хәбәрчебез Мәрьям Файрушина. Хәсән Туфан проспекты вакытлыча велосипедта узышларының төп юлына әверелде. Монда критериум буенча Россия чемпионаты һәм беренчелеге уза. Әйләнә буенча ярыш велоспортның иң мавыктыргыч түре. Узышларга Мәскәү, Самара, Иркутский һәм Новосибирск өлкәләреннән дә килгәннәр. Результаты надо. Самое главное. Хорошее место. Чем выше, тем лучше. Интересный старт. Приехало много сильных гонцов. И будет интересно с ними побороться. Ярыш ике категорияда узды. Ир-атлар 50, яшүсмерләргә 32 километр юлны үтәсе. Татарстан җыелма командасы составында Ярчаллы спорт мәктәбе укучылары да бар. Расклад гонки, выиграть. А кто ваши основные соперники? Сложно сказать. Вот Московская область, сильные гонщики. Кто еще приехал? Саратов. Велоузышларның беренче минутларыннан ук ир-атлар арасында Мәскәү һәм Самара өлкәсе спортчылары алга чыкты. Татарстан командасы ике категорияда да 4нче урынны яулады. Ир-атлар арасында беренче урынны Мәскәү, ә яшүсмерләр арасында Самара өлкәсе командалары алды. Мәрьям Файрушина, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. ДНС с 17 августа по 14 сентября. Арифметика выгоды. Грандиозная акция специально ко Дню знаний. Крутые гаджеты и огромный выбор товаров по суперценам. Смартфон Honor 10 128 гигабайт. Выгодный кредит 0024 и планшет в подарок. Арифметика выгоды в ДНС. Прокачай себя перед учебой.